Саламатсыз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада. Әлмәттә бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан агачлар утырттылар. Хәтер бакчасы акциясе 11-нче мәктәп территориясендә үтте. Шәһәр су саклагычында балыкчылар өчен яңа пирслар, мангаллар һәм җәяүлеләр күперләре барлыкка киләчәк. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов яр буенда күчмә киңәшмә үткәрде. Бөгелмә аша Уфа-Мәскәү тиз йөрешле поезды узачак, составны декабрь уртасында җибәрергә планлаштыралар. Әлмәттә бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан агачлар утырттылар. Хәтер бакчасы акциясе 11-нче мәктәп территориясендә үтте. 40 алмагач совет солдатларының батырлыгына хөрмәт символы булып торачак. Агачларны мәктәп укучылары, прокуратура һәм экология департаменты хезмәткәрләре утыртты. Киләсе елда хәтер бакчасы тагын 40 үсентегә күбрәк булырга тиеш. Шәһәр су саклагычында балыкчылар өчен яңа пирслар, мангаллар һәм җәяүлеләр күперләре барлыкка киләчәк. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов яр буенда күчмә киңәшмә үткәрде. Хәзер монда балыкчылар өчен пирс төзүләр, барлыгы шундый 2 корылма планлаштырылган. Территорияда эшләр инде 2нче ел бара. Көздә туктап торыр өчен сәбәп булмады. Бер юлы берничә юнәлештә эшлиләр. Тыныч зонада велосипед юллары һәм тротуарлар төзелә, җәяүлеләр күперләре 50%-ка ясалган. Ял итү урыннары да төзекләндерелә, мангаллар, беседкалар һәм эскәмияләр урнаштырыла. Пляж зонасында павильон барлыкка килгән, пирсларга агач өслек салалар. Проектта кошларны күзәтү майданчыклары һәм бөҗәкләр өчен йортлар да бар. Эшләрнең күп өлешен быел тәмамлаячаклар. Объект Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм нефтчеләр ярдәмендә торак һәм шәһәр мөхите милли проектының уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль проекты ярдәмендә төзекләндерелә. Әлмәт укучысы беренчеләр хәрәкәтенең төбәк советы рәисе булды. Сайлаулар 7 октябрьдән 12 октябрьгә кадәр бөтен Татарстан буенча узды. Сайлап алу турында 41 кандидат катнашты. Шуларның 15-е киләсе этапка үтте. Әлмәтлеләр Лика Молдованова һәм Тимур Турсунов җиңү өчен көрәштеләр. Кичә билгеле булганча рәис урынын Лика Молдованова алды. Шәһәрдә безнең ишек алды программасы кысаларында төзекләндерү мәсьәләләре буенча чираттагы җыелыш узды. Бу елы шәһәр автомобиль юллары идарәсе вәкиле Чехов урамындагы 4-нче, 6-нче, 8-нче йортларда һәм Чернышевский урамындагы 30-нче йортта яшәүчеләр белән очрашты. Әлеге йорт яны территорияләрендә эшләр 2025 елның май-сентябрь айларына планлаштырылган. Төзекләндерү башланыр алдыннан ким дигәндә 3 җыелыш үткәреләчәк. Беренче очрашулар көз ахырына кадәр бара. Нәкъ менә аларда тәкъдимнәр кертергә һәм проект схемасын күрергә мөмкин була. Булачак очрашулар исемлеген сез ЮВТ-24 сайтында карый аласыз. Больше всего жители волнует вопрос о спиле деревьев. Барыннан да күбрәк халыкны агачларны кисү мәсьәләсе борчый, шулай ук балалар майданчыгы, нинди җиһазлар урнаштырылачагы. Спорт майданчыгы мәҗбүри өлеш булып тора, бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр спорт инвентарын таләп итәләр. Бу ишек алларында яшәүчеләр бөтен җирдә дә актив катнаша һәм киләсе җыелышта шундый ук составта җыелырга телибез. Барлык элементларны түгел үтәү, шул ук вакытта артистлыкны югалтмау, булар барысы да нәфис гимнастика турында. Спорт комплексларының берсендә Әлмәт муниципаль районы призларына ачык турнир үтте. 6 яшьлек Юлия Гусева гимнастика белән нибары 2 ел гына шөгыльләнә. Турнирда спортчы үз программасы белән чыгыш ясады. Бирегә аның апалары да килгән, алар да гимнастлар һәм әлбәттә инде әнисе. Ей очень нравится, то есть выбор был полностью ее. Аңа бик ошый, сайлау тулысынча аныкы иде. Мин әлбәттә ризалаштым, чөнки мин спорт яклы. Без Россия буенча түгел, әлегә Татарстан буенча йөрибез. Виктория Евдокимова да 4 яшеннән бирле нәфис гимнастика белән шөгыльләнә һәм бу спорт түрен сабый чагында үзе сайлаган. Она сама захотела, начала с 3 лет смотреть. Ул үзе 3 яшеннән алып гимнастларны интернетта карый башлады. Бу аңа бик ошый иде. Ул үзе мине монда алып килде дип әйтергә була. Хәзер мин үзем бик янып киттем һәм бу спорт төре миңа бик ошый. Гәрчә элегрәк күзәтмәдем, карамадым, кызыксынмадым да.
Жюри артистларны элементларның чисталыгын һәм башкару техникасын бәяли. Турнирның айырмасы шунда ки, бирдә җиңелүчеләр юк, барысы да җиңүчеләр. Оештыручылар барлык катнашучыларга да кубоклар, грамоталар, медальләр, дипломнар, йомшак уенчыклар, шулай ук махсус приз, энциклопедия бүләк иттеләр. Оештыручыларның берсе Виктория Авдеева. Әлмәткә ул 12 ел элек Казаннан күчеп килгән. Бүген аның мәктәпләре бөтен көньяк көнчыгыш буенча бар. Так зародилась идея открытия небольшой студии. Зур булмаган студия ачу уе барлыкка килде. Мин 10 кеше җыярмын һәм хобби кебек булыр дип уйлаган идем. Ләкин алга таба булар барысы да матур мәктәпкә әверелде. Без Татарстан Республикасының көньяк көнчыгышындагы башка шәһәрләрдә дә ачыла башладык. Шундый матур масштаблы турнирлар оештырабыз. Бу инде Әлмәт муниципаль районы призына 7нче турнир. Анда Татарстаннан гына түгел, Россиянең күрше төбәкләреннән дә 300дән артык бала катнашты. Авыл хуҗалыгында бер эш икенчесенә ялганып бара. Быелгы көз чын мәгънәсендә кыр эшләрендә төгәлләргә мөмкинлек бирде. Зәй аграриялары көннәр бузылганчы дип шикәр чөгендерен алалар. Икенче хуҗалыкта тракторлар көзгә чәчүгә чыккан. Урлыкка кукуруз суктыру эше дә тулы көченә бара. Эш барышын безнең хәбәрче бездә күреп кайтты. Зегра фермасы кырларында техника тавышы, комбайннар 3нче көн орлыкка кукуруз суктыралар. Хуҗалыкта орлык өчен бу культураны 900 гектарда үстергәннәр. 4 комбайн киләнгән, аларга махсус җайланмалар урнаштырылган. Ел бер төкләр җитешкән. Уражай бик яхшы. Бүген икенче көн эшлибез. Комбайннар 4, зерноны чыгарып барабыз. Машиналар бөтен организованы. Бөтен нәрсә тәртиптә. Кукуруз өчен ел яхшы килде бу ел дип белгечләр, гектарыннан 60 центнер уңыш чыга. Авыл хуҗалык хезмәтчәннәре дә һава торышлары уңай торганда югалтуларсыз җыеп алуны максат итеп куя. Агрофирма механизаторы Нәфис Гайнетдинов кырда 6нчы сезон эшли. Урожай буенча урожай әйбәт, Аллага шөкер. Алла бирсә, без потерь исән-сау гына җыеп чыгарга планлаштырабыз. Бу эшкә беренчеләрдән булып Зегра фирмасы кереште. Калган хуҗалыклар да әкренләп кушылачак. Уңышны КАМАЗ машиналары Чаллы элеваторына ташый. Зәй кырларында орлыкка кукуруз 1468 гектар мәйданда үстерелгән. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Лениногорскида хәрби хезмәткәр гаиләсендә 4нче бала туган. Роза Гатауллинаны шушы көннәрдә бала тудыру йортыннан каршы алдылар. 10 октябрьдә ул малай тапкан. Аңа Разил дип исем кушканнар. Әтиләрен 2 ел элек көз көне мобилизацияләгәннәр. Гаиләне сөенечле вакыйга белән котларга җирле башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гөлнара Вәгыйзова килде. Күп балалы әнигә бала тормышының беренче елында кирәк булачак әйберләр тотмасы бүләк иттеләр. Бөгелмә аша Уфа-Мәскәү тиз йөрешле поезды узачак. Составны декабрь уртасында җибәрергә планлаштыралар. Рейс туры көн аралаш. Беренче пассажирлар Уфадан 15 декабрьдә 9 сәгать 20 минутта китәчәкләр. Һәм башкалага икенче көнне 11 сәгать 15 минутта барып җитәчәкләр. Кире юнәлештә 16 декабрьдә 15-тә 25-тә китәргә мөмкин булачак. Состав Уфада 17-се 22 сәгать 9 минутта булачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.